Азнакай районында чәчүлекләрне кабул итү үтте. Безнең районда елда язгы кыр эшләренең нәтиҗәләрен барлап, йомгак ясыйлар. Игеннәрнең торышын, агрохимия һәм технология таләпләрен ни дәрәҗәдә үтәүне район совет аппараты җитәкчесе Айдар Халиуллин, авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе Рамил Исламов, Россельхозцентрның район бүлеге җитәкчесе Маргарита Хәсәншина һәм авыл хуҗалыгы белгечләреннән торган комиссия тикшереп, бәя бирде. Быелгы яз инде башка елларга караганда күпкә әйбәтрәк, яхшырак килде. Яңгырлар да җитәрлек күләмдә яуды, Аллага шөкер. Безнең инде көзге культураларыбыз да 100% исән-сау кышлап чыктылар. Алар бүгенге көндә әйбәт уңыш вәгъдә итәләр инде киләчәктә дә шулай яңгырлар явып торса. Әзрәк салкыннар безнең инде күп еллык үләннәрне куркытып алды, но алар да üşümәделәр, Аллага шөкер, киттеләр, үсәләр. Бүгенге көндә инде бер атнадан без сенаж салоны башларбыз дип планлаштырабыз. Һәрбер хуҗалыкта сабантуйлар үткәч инде сабантуй бәйрәмнәре. Район буенча инде 100 000 гектардан артык мәйданда эш башкарылды. Монда инде 70 000-га якын чәчүлек эшләре алып бардык. Монда инде кукуруз да бар. Безнең инде мал күп булгач инде 7 000-дән артык гектарда кукуруз чәчтек. Яңа культуралардан инде менә Союз агрохуҗалыгы җитен, киндер культураларын чәчте, аларны карадык. Менә аларның да тикшерүләре әйбәт, Аллага шөкер. Бүгенге көндә инде чәчүлекләрне тәрбияләү бара, кырткычларга каршы, яфрактан тукландыру, чүбүләннәренә каршы, бөтенесе инде баковый средства. Инде хуҗалыклар буны инвесторларыбыз инде газ кертәләр, бу инде концентрированный ашламак бирәләр чәчүлекләргә. Башкалар инде шушы яфрактан тукландырабыз. Инде менә сабантуй алдында һәрбер хуҗалыкның чәчүләрен, аларның кайда ялгышлыклары калган, менә карап, һәр бер хуҗалыкка урын бирергә дип бүген комиссияны чыктык. Ветераннар белән администрация, агрономнар. Һәр хуҗалыкны шулай чыгабыз. 80-дән артык район буенча фермер хуҗалыгында безнең 3 инвесторыбыз. Союз агрофирма Азнакай һәм Август җәмгыяте. Һәм инде үз көчләре белән яши торган хуҗалыклар инде безнең Талбүләк, Мустакимова, Тукай, Марс хуҗалыклары, КФХ Закирова безнең шулай крупный хуҗалык бит инде. Абдрахманов, Ленарлар, алар барсы да үз вакытында чәчеп чыгарга тырыштылар ашламалар белән. Инде 1 гектарга без пока 61 килограмм ашлама тупладык. Кертү бара, кайту әкрен генә бара. Узган елгыдан артыграк җыйдык. Язгы чәчү эшләре тәмамланды. Бүген иртәгә инде менә безнең иң соңгы культура карабыдай чәчеп бетерәбез. Потому что салкыннар бик куркытып торды, шуңа без аны иң соңгы срокка калдырдык быел карабыдайны. Ул да безнең 1200 гектар мәйданны били район буенча инде. Карабыдай умартачыларга да кирәк бит инде. Районның һәрбер хуҗалыгында диярлек безнең бар. 100 гектар анда 500 гектар, 300 гектар менә шул. Быел яңгырлар явып торды. Шуңа инде барлык хуҗалыкларда бер тигез бетерделәр чәчүләрне. Шуңа күрә алай аерым әйтеп